Хөрмәтле милләттәшләр, безнең белән тагын бер кат аралашып, якыннан дуслашып, безнең хезмәттәшлегебез алга таба да тирәнтен дәвам итер дип ышанып калам. Jırlar түгел, җилләр җитә алмас. Йөрәк җитә күлмәк иясе. Кулы йөгерә ефәк сачлы буйлап. Тирән сагыш уйчан йөзендә. Ефәк чигеш булып ятып кала. Йөрәк сирәк энә эзендә. Район җитәкчебез Рамил Раштович исеменнән, район советы исеменнән, район башкарма комитеты исеменнән һәм үземнең исемнән шәхсән ялкынлы кайнар сәламнарны җиткерәм. Ак Калфак җәмгыяте инде бүгенге көндә районыбызда матур гына итеп эшли, яши. Киләчәктә дә аларга эшләрдә уңышлар теләп калабыз инде һәм сезне киләчәктә дә үзебезнең районда яңадан кабат күрербез дип ышанып калам. Рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле Балташ халкы, хөрмәтле безнең Ак Калфаклылар. Менә бүген безнең бөтен дөнья татар хатын-кызларның икенче съездыннан соң, икенче курултайыннан соң беренче күчмә утырыш ул Балташ җирлегендә. Балташ җирлеге үзе бик теләп кабул итте. Бик зур рәхмәт аларга. Бик зур әзерлекләр белән күрсәттеләр, күрдегез. Без кичкенә авыллардагы балалар бакчаларын карадык. Мәчетләрне карадык. Бормаш мәчете үзе генә, пансионат үзе генә ни тора. Ә инде Тукайның әнисе Биби Мәмдүдә апаның каберлегенә белмим әле безнең кемнең барганы булгандыр. Ә безнең бүген 5 регионнан халык катнаша. Республиканың дибәтләр бу республикага түгел, регионнар буенча үткәрелгән. Безнең Мәскәүдән бар. Удмуртиядан 3 вәкил бар, Кировтан 2 вәкил бар. Башкортстаннан бер вәкил бар, Татарстаннан менә күп вәкил бар. 5 регионнан бүген безнең Ак Калфаклыларыбыз катнаша. Бик зур рәхмәт. Бик матур итеп әзерләдегез, бик матур итеп күрсәттегез. Һәм халыкның без инде бүген Балташ халкының эшкерсез, гади. Безнең менә татар халкына нинди сыйфатлар хас, безнең Балташ халкына шундый сыйфатлар хас. Бүген безнең уен темасы. Чынлап та Зөлфирә ханым әйтмешли, бу иң авыр тема икән ди. Әйе, бүгенге көндә уен темасы бик авыр тема. Күрәсезме? Юладан горыф гадәттән тотынмасак, без хәтта уенны күрсәтә дә белмибез. Йөрәк араларны якын итеп, районыбызга килгән кунакларыбыз,
Sizge barıгызга да көңіл тынычлыгы, гаилә бөтенлеге, сәламәтлек, рухи байлык телим.